insaf kıl, bu mübarek cuma kin. Halkımızın Irak asırlardan beri saqlanıp qalğan menə şunda bexisab köp münəcat, məqam, zorlu yılav sıqtavları hem küylü beyitləri var. Ama bu sağış tulunmaq şişmələrinin tavuşunu işitüdən biz uzaq yıllar məhrum idik. Biz kichkina vaqtda bizning yig'ajilar edi, bik ko'p abilar, anaylar o'tirib munojatlar aytadilar. Biz ularni bola chaqda bik tinib tinglaydik. Hozir endi o'zimda qartaygan sayin ol munojatlar isime düşə, shunlarga ko'ra munojatlar aytirga o'zimda öyrənib keləm yana başdan. Münəcətlərini qışqı uzun kişlərdə əbilərimizin jiyilişib oturğanda aytüləri hələ küplərimizin bugün də xətirində saqlana. Biz kichkina vaqtda endi şu munojatlar aytı, uku məşəqqətləri bilan şөгылləngəнгə görə ol bizning xatirimizdə şu qədər yaxşı qalğan. Менә шулай иттереп, менә ике генә жолы җиңсез якасыз күлмәкләрне кигәннәрне күрмәдеңме? Дөрестән дә күңел тула. Әниләр искә төшә алар инде юк күптән. Әниләрдән ишеткәннәр бар иде, әзрәк кенә истә калганнар бар иде. Инде менә хәзер шушы мөнәҗәтләр кичәсенә әзерләнгәндә бик күп изләнүләр алып бардык, яңа мөнәҗәтләр алып килдек. Dünyadayım biter şunda, halı gider onga suğa, bizge gamel hiç kılmazlar, tamam mal küp olur kulda. Bugünkü гадәти булмаган кичәне оештыручы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова башта мөнәҗәтләрнең тарихы, аларның кайдан килеп чыгышы хакында сөйләп узды. Гадәттә мөнәҗәтләрне фәндә дини тизмә әсәр дип атыйлар. Татарда аерым шәхесләрнең фаҗигале язмышларына, сагыш кайгылары хакында язылган мөнәҗәтләр дә байтак. Мөнәҗәт ул халкыбызның җан авазы. Безнең халкыбыз төрле күренешләрдә, төрле ситуациялар белән бәрелергә мөмкин. Шул вакытта Адам баласы үзігіне қалып, ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшү, Аллаһ Тәгаләдән сорау, ялвару дигән мәгънәдә килә. Кичә барышында мөнәҗәтләрне аерымына түгел, күмәкләп тә әйттеләр. Rabbim Allah dedi Musa, mingə cennet bulur miken? Singə cennet bulur Musa, Allah'dan razı olsa. Münəccətlərini ölkədə çıxışı Ümid qəzetası da bir iş bastırıb kilə. So'nggi vaqtda xatlar yozuv kelmadi bitindi, ammo lekin mana xatlarning ko'pchiligi beyitlar bilan keladi. Avvallardan endi mana birər qaygı, hasrat bo'lgan onalar o'zlarining bolalarına bag'ishlab beyitlar, münəccətlər yazıb jibərələr. Әниләре үлгәч балалар, әниләренә карата мөнәҗәтләр, бәйтләр язып җибәрәләр. Өлкә үзәгеннән генә түгел, авыллардан да килгән мөнәҗәт этүчеләр кичәсе буыннан буынга тапшырылып баручы, барыбызга да таныш булган Саксык бәйтен әйтү белән тәмамланды.